Шығарылышыбызны тел сағында сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген сүз татар матбугаты турында булар. Әлгі проект Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә әзерләнә. Хайырлы иртә, эфирдә тел сагында сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Без әлеге сәхифә кысаларында җәмәгать урыннарындагы язуларда киткән хаталарны төзәтеп кенә калмыйча, телебез өчен җан атучыларны да күрсәтәбез. Бүген сүз татар матбугаты турында барачак. Халык бүгенге көнгә кадәр гәҗит журналларны йотлыгып укый. Матур, сыйфатлы, эштәлекле матбугатны булдыру ул ярты эш. Әмма инде вакытында гәҗит журналларны укучыга алып барып җиткерү җитди проблема булып тора. Кай вакыт атнасына 4 тапкыр чыккан газеталарны көнлекләп түгел, бөтенесен бергә атнага бер өләшәләр икән. Сәбәбе районнарда почта ташучылар саны көннән-көн кими бару. Мин бер почтальон белән элемтәгә кердем һәм әлеге һөнәргә кагылышлы сораулар бирдем. Безгә пенсия тарату, гәзит тарату мөһим эш түгел. Безгә дихайталар сатырга, план тутарга, страховкалар эшләргә кирәк. 05-кә эшләдем, 5000 генә зарплата. Әйе ханым, камерага сөйләргә батырчылык итмәде. Шулай да түкми, шешми, үз һөнәренең үзенчәлекләре белән безнең белән дә уртаклашырга булды. Эшләре күп, хезмәт хаклары бик аз. Шуңа почта ташучылар эштән китә. Соңгы арада таралган көнүзәк-мәзәк, авыл җирләрендә эшләүче хат ташучылар тиздән кешенең кан басымын үлчи, укол ясый башлаячак. Имеш шулай Россия Дәүләт Думасы депутатлары почтальоннарның хезмәт хакын әз-мәз булса да күтәрергә максат итеп куйган. Почта хезмәте һәм газета журналларга яздыру турында сүз чыккач, берничә гәҗит редакциясе белән элемтәгә кердек. Бүгенге көндә әлеге өлкәдә нинди вазгыять икән? Күптән түгел Ватаным Татарстан газетасы атнасына 4 тапкыр түгел, 3 тапкыр гына чыга башлаган дигән хәбәр таралган иде. Имеш-мимешләрдән шактый булды. Шуннан да, почта эшчәнлеге шундый аяныч хәлдә микән? Без шимбә санын чыгарудан туктадык, әмма бу аның күләменә берничә дә тәэсир итмәде. Без хәзер шимбә санын 8 битле итеп чыгарабыз, зур газет А3 форматында, ул 8 бит булып чыга. Шуңа күрә безнең укучыларыбыз күләм буенча зыян күрмәде, ә менә яшлык буенча атнага 3 кенә тапкыр чыгуга калдык. Почта хезмәтенең бик нык авырлашуын тарату системасының безгә килгән мөрәҗәгатьләре буенча, без алар белән аралашу буенча күп очракта алар үзләренең исемнәрен дә әйтергә теләмиләр, чөнки шунда эшлиләр. Ләкин аларның хезмәт хаклары шуннан да бик кызганыч хәлдә. Һәм шуның өстенә алар ниндидер үзләренең теге күпмедер дәрәҗәгә хезмәт хакларын арттыру өчен сумка товар сатырга мәҗбүр. Ничек кенә тырышма, ярты ел сайын газеталарга язылучылар саны 10%-ка кими бара икән. Мондый хәлне булдырмас өчен газета журналларны вакытында укучыга җиткерү мәслихәт. Шуның өстенә бит әле еллап түгел, көнләп үзгәреп торган тормышта укучыны көндәлек матбугат укудан ничек итеп биздермичә саклап калырга дигән сорау да туа. Проблемалар бар инде, алар юк түгел. Бүген көндә күреп торабыз, почта нинди хәлдә. Әлбәттә, ул дөнья үзгәреш белән бәйле, интернет үсеше белән бәйле. Әкренләп гәҗит уку кимеп бара, кызганычка каршы хат җибәрү, хат язу күренешләрдә кимеп бара дөньяда үзгәреш бар. Без инде район редакцияларында моның белән ничек көрәшергә тырышабыз. Без альтернатив рәвештә үзебезнең редакциялар аркылы гәҗиткә язылу мөмкинлекләрен булдырдык. Һәм һәрбер авылга, авыл советы аркылы, библиотека аркылы ниндидер альтернатив гәҗитне җиткерү юлларын эзлибез. Казанда вендинг автоматлары куябыз, метрода, сәүдә үзәкләрендә, аэропортта, тимер юл вокзалында бөтен җирдә вендинг автоматлар тора. 4 ел дәвамында Акчарлар газетасы үзенчәлекле темаларны яктыртып, укучы мәхәббәтен яулаган шәхси газеталарның берсе булып тора. Акчарлар газетасына язылу буенча агитация үткәрә алмыйбыз диләр әлеге редакциядә. Чөнки шәхси газета почта таратучыларга бернинди дә йогынты ясый алмый. Почта мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, укучыларыбыз безнең дә зарланалар. Кайсы бер авылларда почтальоннар эштән киткән, кайдадыр почта бүлекләре гомумән ябылган булып чыга. Һәм бүгенге көндә бу мәсьәләгә хөкүмәт йөз белән борылмаса, бу почта эшчәнлеген гомумән Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә хөкүмәт контроленә алынмаса, без позитив фикер йөртү белән дә әле кайырак китә алмаячакбыз.
Ашаган түгел, тураган белә. Татар матбугатының юлы сикелтәле булса да, телебезне саклап калу өчен көрәштә роле зурда. Галимнәр раславынча, көндәлек матбугатны укып дөньяви проблемалардан хәбәрдар булу кешене битарафлыктан аралып кына калмыйча, актив тормыш позициясын булдырырга да ярдәм итә. Бу атнага шулар иде. Мин Дина Нечметдинова сезнең белән сау булашам.